Буа районына ішке қойтқан 8 еш педагогның икісі игзәк егітлер. Руслан Низамов 2 номерлы лицейда, Артур Низамов ise 5 номерлы гимназияда физкультура оқыта. Икісі де Ульяновский педагогия университетін бишлі белгілеріне генә тәмамлаған. Егітлер іш орнын нишік сойлаулары, тәугі дәріслерден алған кешірішлері һәм киләчәккә планнары белән уртаклашты. Артур ilgirәк укытучы булырга планлаштырмаган. Спортка һәм балаларга булган мәхәббәт аңа әлеге һөнәрне сайларга этәргеч биргән. Кызыл дипломлы белгечкә эш урынында тиз табылган. Аны шәһәрнең 5 номерлы гимназиясенә физкультура укытучысы итеп кабул иткәннәр. Первый рабочий день официальный. Беренче эш көнем миңа ошады. Укучылар тыңлыйлар, кушкан биремнәрне үтиләр. Артурның иң яраткан спорт төре баскетбол. Аның белән ул мәктәптә укыганда ук шөгыльләнә башлаган. Хәзер исә үз тәҗрибәмне укучыларыма тапшырырга ниятлим ди. Своих учеников хочу научить тому, чему я сам научился. 16 ел баскетбол белән шөгыльләнү дәверендә туплаган тәҗрибәм һәм белемнәремне укучыларым белән уртаклашасым килә. Аларда баскетболда югары нәтиҗәләргә ирешү өчен кирәк булган сыйфатларны үстерергә телим. Игезәк туганы Руслан 2 лицейда тормыш иминлеге нигезләре һәм физкультура укытучысы булып эшли. Ульяновск шәһәрендә эш тәкъдим итсәләр дә Руслан буаны сайлаган. Яшь белгеч беренче эш көнендә коллектив алдында имтихан тотарга өлгергән инде. Сегодня прошел мой первый день работы в этой школе. Бүген минем беренче эш көнем булды. Тормыш иминлеге нигезләре фәне буенча ачык дәрес үткәрдем. Барысы да яхшы үтте. Спорт мәйданчыкларының күп булуы да бер туган укытучыларны сөендергән. Алар фикренчә, шәһәрдә спорт белән шөгыльләнү өчен барлык шартлар да тудырылган. Когда я уезжал, когда закончил школу, площадок было... Без мәктәпне тәмамлап киткәндә спорт мәйданчыклары күп түгел иде. Хәзер исә һәр мәктәптә футбол һәм баскетбол мәйданчыклары ясалган. Элек баскетбол уйнарга беренче мәктәпкә һәм Мулла Нур Вахитов исемендәге гимназиягә йөри идек. Бүгенге көндә алар адым сайын диярлек. Спорт заллары да яңартылган, шөгыльләнергә күпкә җиңелрәк. Яшь белгечләрне укучылар да яратып өлгергән инде. Мәсәлән, Артур адресына беренче мактаулар да бар. Учил меня хорошо подавать мяч. Без Артур Айратович белән футбол уйнадык. Ул мине тупны дөрес бирергә, гол кертергә өйрәтте. Үзебезнең районда туып үскән егетләрнең мәктәпләрнең педколлективларын тулыландыруы бик сөенечле әлбәттә. Аларга хезмәт юлларында уңышлар теләп калабыз. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары.